Йа Раббыбыз Аллаһ, без Сиңа гыйбадәт кылырга теләмәдек тә, кыла да белмәдек. Синең бөеклегеңне, безгә карата булган планнарыңны, Синең көчеңне күрергә теләмәдек. Үзебез булдырабыз дидек. Без Сиңа рәхмәтле була белмәдек, тормышыбыздан көн дә зарландык, шөкер итә белмәдек. Без һәрвакыт нәрсәгәдер канәгатьсез булдык. Без синнән тәннәребезне савыктыруны сорадык. Җан авыруларыбыздан арындыруыңны сорый белмәдек. Раббыбыз, үзең кичер без гөнаһлы бәндәләреңне. Без ырым-шырымга ышандык, ә изге китапка шикләнеп карадык. Ислам динен өйрәнсәк тә, белгәнебезне тормышта кулланмадык. Без сихерчеләрдән, күз тиюдән, каргыштан, бозымнан курыктык. Ә сиңа рәхмәтсез булудан курыкмадык. Йортларыбызда, мәчетләрдә күп догалар укысак та, мәгънәләренә төшенергә теләмәдек. Чөнки безнең телләребез генә сиңа якын, ә акыл һәм йөрәгебез ерак иде. Раббыбыз, үзең кичер без гөнаһлы бәндәләреңне. Без уразаларыбызны сакламадык. Намазларыбызны салкын күңел, битарафлык белән башкардык. Без сиңа ялварып гыйбадәт кылдык та, проблемаларыбызның шундук хәл ителүен теләдек. Сине эзләмәдек. Тормышыбыз, яшәү рәвешебез синнән ерагайды. Без явызландык, тупасландык, вакчылландык, нәфселәндек, ашыктык, яхшы булып күренергә тырышып, ике йөзлегә әйләндек. Бездән яхшы яшәгәннәрдән көнләштек, бездән начар яшәүчеләргә битараф булдык. Без бары тик үзебез өчен генә кайгыртып яшәдек. Раббыбыз, үзең кичер без гөнаһлы бәндәләреңне. Без башкалар турында начар сүзләр сөйләштек. Алардан көлдек, сүгендек, башкаларны тикшереп, кадерле вакытларыбызны сарыф иттек. Шуңа күрә җаныбызда тынычлык та булмады. Без башкаларга матур сүзләребезне кызгандык. Аларның йөрәкләрен яраладык. Аларга кимсетүле сүзләр әйттек. Без өлкәннәрдән көлдек, хөрмәт итүне белмәдек. Уңышка ирешкәннәрне күрә алмадык, төрлечә хурладык. Алар хакында ялган сүзләр уйлап чыгарудан да тайчынмадык. Аларга яла яктык, бездән дә яхшы кеше юк дип горурландык. Без алда барганнардан үч алырга өйрәндек. Аларны рәнҗетүдән тәм таптык. Аларга үпкәләдек, үзебез ялкауландык. Матур сүз сөйләшеп, йөрү җайлырак тоелды. Синең хакта ул безнең тормышыбызны, үзебезне үзгәртә ала бит, дип уйлый белмәдек. Чөнки без сиңа ышанмадык. Телебез генә ышанды, ә күңелебез юк. Раббыбыз, үзең кичер без гөнаһлы бәндәләреңне. Без компьютер белән телевизор колы булдык. Ашадык, эчтек, җырладык, биедек, гайбәт тараттык, маймыллар кебек кыйландык. Ә мәчетләргә килгәч, гомуми сүзләр артына качып, изге булып кыйландык. Үзебезне кызгандык. Без үлемгә бөтенләй дә әзер түгел идек. Без синең белән очрашырга да әзер түгел идек. Үзебезне иманлылар дип атап, еш кына имансызлардан да яманрак итеп яшәдек. Без, кеше безнең хакта ни уйлый икән, дидек. Беребез дә, Раббым минем хакта ни уйлый икән, димәде. Без, эгоистлар, без һәрвакыт үзебез турында гына уйлап яшәдек. Тыштан ялтырадык без, ә эчебез черек калды. Син безне саф күңел, чиста иман белән тудырып, шатланып, ирекле булып яшәгез дигән идең. Ә без үзебезне кайгырып, хәсрәтләнеп яши торган колларга әйләндердек. Без үзебезгә бик күпне теләдек һәм бер көнне бер нәрсәсез калдык. Килде шундый көн. Безнең җаннарыбыз сине сагына, күз яшьләре белән сине эзли. Сине тапмый торып, йөрәкләребезгә тынычлык иңмәстер. Раббыбыз, кичер без гөнаһлы колларыңны.